Әлеге турнир баштагы елларны Айдар Галимовның туган авылы Улы Кәркәледә үткәрелеп килә иде. Узган елдан башлап, аны район үзәге Кыргыз Меккәдә оештыра башладылар. Авылга рәхмәт, авылдашларыма рәхмәт, оештыручыларга рәхмәт. Район үзәгендә инде башкачарак масштаб, төрле районнар, төрле мәктәпләр. Аллаһка шөкер, турнирның дәвамы бар һәм киләчәгедә булыр дип өметләнәбез. Быелгы турнирның төп үзенчәлеге аның футбол буенча дөнья чемпионаты алдыннан оештырылуы. Әлеге ярышлар нәкъ аңа багышланганда. Без инде Россиядә үтәчәк дөнья чемпионатына багышладык һәм шул вакытта шушы көннәрне без турнирдан соң безнең башкалабызга шулай дөнья кубогы киләчәк. Бу әлбәттә зур вакыйга, матур вакыйга. Бер шушы турнирның бер вакытка туры килүенә үзем дә шатланып торам. Ниндер символик мәгънәгә ия дип уйлыйм. Футбол турнирын оештыру елдан-ел камилләшә. Яшүсмерләр аны көтеп ала һәм җитди әзерләнә. Уенчыларның осталыгы арта, көчле командалар килә турнирга. Алыш киеренке бара, һәркем бирегә җиңү нияте белән килгән. Шулай да ярыш булгач арадан иң яхшы командаларны сайлап алырга кирәк. Кызу һәм мавыктыргыч уеннардан соң җиңүчеләр ачыклана. Быел мини-футбол буенча безнең яшь малайлар дип әйтеп китегендә республика буенча 3нче урынны алдылар. 3нче урынны. Без элек урынны алу түгел, катнаша да алганыбыз юк. Яшь спортчылар өчен бу көн чын бәйрәмгә үрелде. Яраткан җырчы Айдар абыйлары кулыннан бүләкләр, автографлар алу, аның белән фотога төшү онытылмаслык вакыйга. Башкортстанның Мекка районыннан Фәнис Фәтхи, Рүзил Имамов, Яңа гасыр каналы.